Татарстандағы һәйкәлләр бүген нинди функция башкаралар? Аларга тарихтан тыш сәяси мәгънә салыну күренеше күзәтелә. Һәйкәлләр чыннан да сәяси корал булып тора аламы? Эфирда Таяның тас тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләрне барыгыз да белә, төймәләр турында да беләсездер, ишанып калабыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Искәндәр әфәнде, менә бүген һәйкәлләрне нинди максатларда кулланалар? Ул чыннан да зур сәяси корал булып торамы? Сәяси корал дигәч, монда гомумән тарих турында әйтергә кирәк. Гомумән тарих бит әле ул сәяси корал булып кулланыла, әйме. Һәм без еш кына шундый бер зур хата җибәрәбез тарихны бәйләгән вакытта, бигрәк тә үткәннәргә карап, без хәзерге көн ниндидер кыйммәтләрен тарихка аударабыз. Һәм һәйкәлләр ул шушы аударуның бер ягы гына, бер юнәлеше генә дип саныйм мин. Ләкин монда мин әле бераз башкачарак әйтер идем. Гомумән соңгы вакытта һәйкәлләр белән мавыгу ул нидер бер модага әйләнеп китте. Ничектер мин бераз сәерсенеп тә куям, гаҗәпләнеп куям. Бездә бит инде ул путларга ышану, путларга табыну, сыннарга табыну, ул ниндидер мәҗүсилекне хәтерләтә миңа. Ләкин инде бер тенденцияга ияреп, без хәзер шул тенденция артыннан барабыз. Һәм безнең татарда да ул хәр модага кирип китте. Бездә дә һәйкәлләр кую турында сүз күпертергә яратабыз, бәхәсләшергә яратабыз. Монда һәйкәл җитми, тегесенә һәйкәл куелмаган дип. Әлбәттә ул сәяси бер сәясәтнең бер инструментына әйләнеп китте соңгы вакытта. Ләкин кемнәрдер бит монда бары тик ниндидер тарихи мәгънә генә эзли. Менә Айрат, килешәсең микән? Кайбер һәйкәлләр чыннан да бары тик тарихи үзенчәлекләрне чагылдыра торган ниндидер бер символ булып тора дип. Әллә алар барысы да нинди дә булса бары бер мәгънәгә ия микән? Хәзерге вакытта мәсәлән Ленинга куелган һәйкәлләр ул күбрәк инде тарих кебек хис ителә һәм халык аны ничектер сәяси символ итеп кабул итми дип Ләкин шунда шулай ук бик сәяси. Һәм Ленин һәйкәлен алып куйганда кеше әйтеп куя, бу безнең тарихыбыз, тимәгез дип инде. Төрле карашлар әлбәттә Ленинга бар. Һәм сәясәткә кайтканда, мәсәлән, безнең татар сәясәтчеләренә, дәүләт башлыкларына бер һәйкәл дә юк әле. Бер генә сәясәтчегә һәйкәл куелган, ул Садри Максудига. Ханнарыбызга һәм башка менә тарихыбызда булган дәүләт башлыкларына ул һәйкәлләр юк, һәм шуңа күрә монда ниндидер баланс булырга тиештер. Менә ул баланс булган вакытта инде без әйтә алабыз, җиткәндер татарга һәйкәл путлар куймыйга әле. Ә хәзерге вакытта безнең баланс менә шул коммунист чакларында куелган һәйкәлләргә күбрәк авышкан. Ни өчен алай икән? Менә шул Ленин һәйкәлләре бүген кирәк микән, Илфат әфәнде, ничек уйлыйсыз? Урамнарда. Әлбәттә, ул Ленин һәйкәлләре ул инде теге тарих белән бәйле әлбәттә, ләкин ул теге архитектура, сәнгать, истәлек шундый әйбер түгелдер. Ул бит заводта корылган, конвейерга куелган штамп һәйкәлләр иде алар. Аларның бер нинди дә теге сәнгати яктан әһәмиятләре юк, ләкин ул безнең чор. Әлбәттә, аның теге туташ мин һәйкәлләренә нинди генә Ленинме ул, Сталинме ул, башкалармы туташ аларны юкка чыгару, җимерүгә каршы. Шуңа күрә ул безнең тарихны белеп тору өчен һәйкәлләр кирәк. Менә сәясәт дигән сүз яңгырады, әлбәттә сәясәт. Шуңа күрә менә бүгенге көндә Иван Грозныйга һәйкәл кузгалталар, һәйкәл куярга тырышалар. Ул бит тарихтан казып чыгару һәм аларга реабилитация ясау, Иван Грозныйның вәхшилекләрен юкка чыгару, аны ярлыкау дип атала, аңа карата һәйкәл куелса. Бу мәсьәләдә җитди уйларга кирәк, һәйкәлләр кирәк. Ул шәхесләргә, бүгенге көн шәхесләренә кирәк. Biz onlarını görüp, onlarını tarihka kертеп, onlarını менә шушылай үстереп, киләчәк буыннарга тапшырырга тиеш. Ватан төшенчәсеннән тыш монда бит әле милләт төшенчәсе дә булырга тиеш. Менә ни өчен хәзер әле соңгы елларда без һаман да шул ук, мәсәлән, Явыз Иванга гына түгел, әле угра каршылыгы турында да менә бәйрәм итү уңаеннан ишетәбез. Бу бит шулай ук милләткә дә күпмедер дәрәҗәдә басым ясау һәм аны юк итү юнәлешендә бара торган адымнар түгел микән, Илнур әфәнде?
Әлбәттә, менә сез әйткән ул Угры елгасы буенча аны бөтенләй Россия Федерация дәрәҗәсендә бәйрәм ителгән дата итеп кертергә теләк белдерелде, әлбәттә. Аннан Иван Грозныйга килсәк, инде аны Казанда, Хаҗитарханда, татар мәркәзләре, татар шәһәрләре ул җимергән шәһәрләрдә кую теләге. Бу инде әлбәттә нинди сәясәт барганын аңлый алабыз. Әмма менә мин һәйкәлләрне сез әйткән, әлбәттә ул дөнья сәясәте, мәсәлән, шул Америкада бүген беләсез Христофор Колумб, аннан соң теге генерал-губернаторларга булган һәйкәлләрне җимерделәр. Европада шундый ук. Һәр шур килгән нәсел үзенең фикерен бирә. Мәсәлән, бүгенге көндә Ленинны да, сез дөрес әйттегез, ул архитектура бер ягыннан бернинди аның әһәмияте бәлки юк, әмма теге шурны белдерә. Бүгенге көндә шурда яшәгән кешеләр, мәсәлән, бүленергә тиешме? Әгәр дә инде без Россиядә һәр милләт комфорт яшәргә тели дип әйтәбез икән, аның тарихи менә беренчедән горурлана алырлык шәхесләренә дә булырга тиеш. Һәм безне бүлә торган шәхесләрне ул кадәрле дәүләт дәрәҗәсендә безгә теге мәҗбүр бер бәйрәм итеп, һәйкәл куйдырту, бу әлбәттә дәүләти бер сәясәт, дөрес бер сәясәт. Ләкин шул вакытта һәйкәлләрне бозу эшчәнлеге дә алып барыла бит әле. Без тапшыруларның берсендә инде күптән түгел күтәргән идек. Шул Әстерханда Абдулла Тукай һәйкәлен мәсхәрәләү дип. Менә бу вакыйгалар шулай ук, менә сезнең фикерендә беләс килә, Искәндәр әфәнде. Шул ук Әстерхандагы, мәсәлән, Явыз Иванга һәйкәл куюлар белән бәйле түгел микән? Ничек уйлыйсыз? Бу гомумән тәрбиясезлек беренче яктан, икенче яктан җинаят һичшиксез. Өченче яктан ниндидер белем булмау нәтиҗәсе һичшиксез. Бәйлелек сизеләме монда менә бу милләт-ара? Әлбәттә бәйлелек сизелә. Чөнки безнең менә хәзерге көндә менә комфорт дигән сүзне Илнур бик дөрес кулланды минемчә. Чөнки безнең хәзерге көндә менә бигрәк тә милләт-ара мөнәсәбәтләрендә комфорт дигән нәрсә ничектер сизелми башлады. Менә мин шулай дип әйтәм, заманда Советлар Союзында без Советлар Союзын сүгәбез, тәнкыйтьлибез, тегесе начар булган, монысы начар булган. Ләкин менә милләт-ара мөнәсәбәтләрдә мин Советлар Союзында үскән кеше буларак әйтә алам, комфорт сизелә иде. Ниндидер җитешсезлекләр бар иде, һичшиксез. Ниндидер кытыршылыклар бар иде, ниндидер кай вакыт конфликтлар да килеп чыга иде. Ләкин менә мин Мәскәүдә укыдым 3 ел. Мин үзем анда татар буларак үземне бер кашанда ниндидер түбән хис итмәдем. Минем безнең тулай торакта яшәйде таҗиклары, грузиннары, әрмәннәре, азәрбайҗаннары, бөтенебез тату яшәдек. Бер конфликт бер кашан булмады. Ул димәк, ул вакытта сәясәт шулай алып барылган. Тәртип булганмы бу сәясәттә? Шул хакта. Үзенә күрә тәртип булган дип әйтеп була. Мин монда теге аны идеаллаштырмыйм һичшиксез. Ләкин ниндидер гыйбрәт алырга мөмкин. Хәзерге көндә андый комфортны мин сизмим. Менә килеп чыга Угра турында сүз чыкты. Ул бит котышкыч бер нәрсә булып чыкты. Ул Уграны күтәреп нәрсәгә кирәк ул? Тарихта эзләргә кирәк, таяну нуктасын үзең әйтмешләй. Тарихта эзләргә кирәк ниндидер достана мөнәсәбәт мисалларын, ниндидер үрнәкләр, безне хәзерге көндә берләштерә торган үрнәкләрне эзләргә кирәк. Без эзлибез киресенчә рус-татар каршылыгын ассызлык торган нәрсәне. Вандализм ул җәмгыятьнең авыруы. Шире һәм ул менә махсус ясалма да тудырыла дип уйлап куям мин кайчагында милләт-ара низакларга китерә торган ниндидер аңлап булмый торган ниндидер бер сәясәт алып барыла. Шул ук Иван Грозныйны менә шулай казып чыгарып, аны күтәрергә омтылу һәм ул Россияны шушылай күтәргән, булдырган, аның яулап алу сәясәтен хуплау, ул инде Син нинди фикер белән килешмисең, Майрат? Юк, мин мондый фикерне әйтмәкче идем. Тарихи хәтерләр сугышы ул Россия өчен булган җәмгыять өчен генә хас түгел. Ул Украинада бара, Польшада бара, Румыниядә бара, башка күп кенә илләрдә ил ичендә хәтта төрле тарихи хәтерләрнең сугышы бара. Һәм ул әлбәттә һәйкәлләр тирәсендә дә әйләнә торган сугыш. Бөек Британияда да шул хәлләр, анда төрле безнең беләбез, төрле автономиялар бар. Испаниядә да шул хәлләр. Бик күп андый вакыйгалар, шуңа күрә без монда нидер үзенчәлекле вакыйгага тап булмадык. Һәм монда нидер таяну нуктасы табу бик чынлап та кыен кешелек җәмгыятенә гомумән. Һәм кайсы бер илләрдә бер төбәкнең үз тарихы һәм алар каршылыклы кешенең һәйкәлен куя алалар. Башка төбәктә моңа каршы сугышкан кешенең һәйкәлен дә куя алалар. Шуңа күрә монда нидер
бәлки бердәм знаменатель табу Россиядә ул кыендыр һәм төбәкнең бәлки үз тарихи хәтерләре һәм үз тарихи һәйкәлләре булырга мөмкиндер. Менә нәкъ шуның турында ни өчен әле Әмма сүзләр анда бара, яшәүче милләтне, Әстерхан краен алыйк, анда әлбәттә татарлар бик күп, саны бик күп түгел булмаса да, алар анда коренной халык. Шуңа күрә аның мәнфәгатен аңлап, белеп, анда әлбәттә явыз иваннарга һәйкәлгә урын юк. Шуңа күрә бөтен Айрат Синишә килеп чыга, мәсәлән, кайда Курскида, нидер Белгородта Иван 4-гә һәйкәл коярга ярый дип уйлыйсың син. Аларның эше. Юк. Барыбер бу безнең милләткә кагылачак, менә кемнәргә һәйкәл чынында куелырга тиеш, ләкин куелмый, бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Тояну нукта тапшыру, без бүген һәйкәлләр турында сөйләшәбез. Әйттек без, монда ниндер басып алучыларга һәйкәлләр кую турында фикерләр була дип. Ни өчен без нәкъ менә бәлки саклап калучылар, яисә башка каһарманнар турында сүз гомумән бармый. Мәсәлән, үзебезнең республикада булса да, Илнур әфәнде, ни өчен без һәрвакыт ничектер сакланырга һәм каршы чыгарырга тиеш? Менә үзебезнең чын мәгънәсендә куелырга тиешле шәхесләргә кую ничектер икенче планга күчә кебек түгелме? Әлбәттә, мәсәлән, шул ук урам исемнәренә килсәк тә, яңа бистәләргә исем кушканда да шул ук, мәсәлән, никадәрле җирле тарих, безнең тарих, әйтик, безгә кагылышлы булган ниндидер вакыйгалар күз алдында тотыла. Күргәнебез кадәрле татар мөхите үстерелми ул яктан, мәсәлән, бик күп сораулар бар, бәлки нәрсәдер эшләнеләдер. Монда әлбәттә стратегия җитмәү инде күренә, бигрәк тә әлбәттә моны безнең җитәкчелек алдан алып барырга тиеш. Әмма шул ук вакытта татар интеллигенциясы да бу әйбердә әйдәп бармаса, җитәкчеләргә һәр вакыт хәтерләтмәсә, бу мәсьәләләрне кем алып йөртәчәк? Аны йөртергә, кабул иттерергә, шул ук министрлыклар белән актив эшләргә, аларга китерергә бу мәсьәләне. Менә җирле кайдадыр бәлки, менә сез әйттегез, менә җирле ниндидер шәхес чыккан. Ул шәхесләрне әлбәттә безнең мәсәлән шул карарга кирәк. Ханнарыбыз, аларның берсенә дә бит әле бүгенге көндә ни һәйкәл юк, ниндидер бер хәтерләтә торган бер такта да юк инде, ул ни инде караса. Кирәк микән аларга? Менә милли, мәсәлән, рухтагы һәйкәлләр бәлки шулай ук аздыр. Мәсәлән, кешеләрдән сорасаң, Иманым Камил бүген урамнарда шул ук Тукай, Җәлил һәм яисә инде үзәктә урнашкан Мулланың Бахитовтан башка һәйкәлне беләләр микән гомумән бүген? Кайларда нинди һәйкәлләр булуын? Монда сүз алып барырга кирәк, бары тик теге сыннар рәвешендә генә түгел. Шул мәгънәсендә зур һәйкәлләр турында әйтәм әле мин. Төрле символлар булырга мөмкин. Һәм ханның, мәсәлән, аның сурәте сакланып калмаган символ буларак, хәтта, мәсәлән, Мөхәммәдияр шагыйрыбыз, аның турында күп инде сүзләр чыга, һәйкәл кирәк дип. Но без аның сурәтен белмибез. Шуңа күрә монда ниндидер символик дәрәҗәдә булса да, мөмкин булса да һәйкәл куеп булыр иде. Һәм анардан башка әле вакытлы һәйкәлләрдә төшенчәсе бар, ул төрле җирдә кулланыла. Мәсәлән, ул куела берничә елга, гипстанмы, башка материаллар хәзер бар. Безнең хәзер стеналарда, диварларда рәсем ясыйлар, мурал дип атала инде безнең Тукайыбызга, Җәлилгә, Рашид Ваһапка ясалган мураллар бар. Алар да бик шундай хәтерне күтәрә торган, Әле ихтыяҗларны канәгатьләндерә торган. Менә халык фикерен сораштырсаң, Илфат әфәнде, бүген нинди һәйкәлләр кирәк икән кешеләргә? Гомумән һәйкәлләр кирәк микән? Урам исемнәре дә шул ук һәйкәл дигән сүз инде ул. Урамга шәхесләребезнең, күренекле шәхесләребезнең исемнәрен бирү. Менә кичә генә бер дустымда булып кайттым. Фатир алды да шуны карап килдем. Яраткан урамында яши. Шул да булды исем. Менә ханнарыбызның исемнәре кайсы урамда? Урамга бирелгән безнең ханнарыбызның исемнәре. Һаман да шул һәйкәлләр, алар менә Иван Грозныйның басып алган балу хөрмәтенә һәйкәл бар. Казанны яклап шаһит булучыларга һәйкәл юк. Аны Кул Шариф мәчете һәйкәл дип әйтүчеләр булды, ләкин ул мәчет, ул һәйкәл түгел. Ул менә Сара Садыйковага кайчаннан бирле һәйкәл күпме тавыш яуга чыкты. Һаман
куярга урын таба алмыйлар. Менә шушындый әйберләр, шул кадәр күп, уйланып бетмәгән әйберләр. Иң беренчедән, менә бу бит инде ул безнең милли горурлыкны күтәрү дигән сүз. Әгәр дә шушы урам исеменә, урамга шушы бер ханнарыбызның исемнәрен куеп, һәм шуңа урамның күренә торган урынында, билгеле бер урында кем ул, нәрсә эшләгән, менә шушы аңа аңлатма да бирелсә, бу бит инде безнең үз аңны тәрбияләү, күтәрү дигән сүз. Кызганча каршы бүгенге Русиядәге вазгыятькә күз салсам, мин милли үз аңны күтәрү белән кызыксынмыйлар. Кем хәл итә, Искәндәр әфәнде, бүген һәйкәлләрне кую, кемнәр раслый аны? Анда шулай ук, мәсәлән, федераль үзәкләргә мөрәҗәгать итү кирәкме? Кемнәр хәл итә бүген һәйкәлләрне урнаштыру мәсьәләсен? Күп нәрсәне акча хәл итә инде, әлбәттә, ләкин безнең җирле хөкүмәттә дә андый мөмкинлекләр бар, андый вәкаләтләр бар, һичшиксез. Андый сөйләшүләр шактый күп бара бит инде соңгы вакытта. Менә әйтелгән Сара Садыйкованың хәзер менә Симбикә һәйкәле дигән тегендә куялар, монда куялар, һаман бәхәсләр баралар, ләкин әле һаман да тамамланмады. Монда инде минемчә тагын бер нәрсәгә игътибар итәсем килә, менә урамнар турында сүз чыкты. Әлбәттә, без хәзер кешедән сораша башласак, кемгә һәйкәл кирәк түгел дип, ярты халыкның артыгы бер нәрсә дә бернинди җавап бирмәячәк. Чөнки кеше бөтенләй тарихны белми. Без димәк, кешегә җиткерергә тиеш шушы һәйкәл аша ниндидер мәгълүмат, һәм димәк, аны уйларга тиеш инде халык түгел, фикер йөртүче кешеләр һәм хөкүмәт башында торучы кешеләр. Фикер йөртүче кешеләр этәргеч булырга тиеш, хөкүмәт кешеләре акча табарга тиеш, акча бүлеп бирергә тиеш. Һәм менә безнең әлбәттә шундый бер гади нәрсә дә эшләнмәгән. Ул менә кызганычка каршы аның турында сөйләшү күп бара. Урамнарда, мәсәлән, алар менә Илфат дөрес әйтте, урамнарда бит үзенә күрә хәтер, үзенә күрә һәйкәл. Урамнарда шушы кешеләр турында менә урамга исем бирелгән, шу исемне аңлату юк. Бәлки кайбер җирдә кичкенә генә такталар бардыр, Шамил Усманов, бу йортта яшәгән дигән, ләкин менә мин шикләнмим. Менә без чыгыйк бер урамга, Фатих Амирхан урамына, проспектына, зур проспект, матур урамы, һәм кешедән сорашыйк. Кем ул Фатих Амирхан? 100 кешенең 99-ы җавап бирмәячәк. Яисә бер вакыт шундый комик ниләрдә чыкты, студентларга сорау бирәбез, Патрис Лумумба кем ул дип, Алар әйтер, бер сайт язган видный деятель татарского политического движения дип. Менә Фатих Амирхан ниндидер әллә кемдер дип әйттеләр, Ул менә хәтта шундый гади нәрсәләрдән дә башланырга тиеш. Урамнарга, һәйкәл турында һәйкәл ул бит грандиоз нәрсә инде. Ләкин бит урамнарда да безнең җитеп бетми мәгълүмат. Чыннан да шулай. Кешегә барып җитәргә тиеш. Менә мәсәлән Юсуф Акшурага урамны әллә нинди тыкрыкка биргәннәр, әллә нинди ерак бистәдә. Һәм менә хәзерге вакытта әгәр дә карасак, атаклы шәхесләрнең исемнәре, аларның күпчелеге менә хәзер ерак бистәләргә бирелгән. Менә монда да бик зур сорау, бик зур шик туа. Чөнки без үзәктәге урамнарны инде атап бетергәнбез. Аларны яңадан анда бит урамнарның исемен үзгәртү ул бөтенләй башка нәрсә. Үзгәрттеләр бит әле күптән түгел дә, үзәктәге урамнарның исемнәрен дә үзгәрттеләр. Шулай да, димәк, эшләргә кирәк булган күпкә кыенрак бара, күпкә кыенрак һәм күпкә авыррак. Айрат әйтте бит әле баланс дип. Менә ничек уйлыйсыз, шул ук әдәбият вәкилләренәме, тарихи ниндидер персонажларга дип әйтикме инде безнең бу очракта. Һәм әгәр дә сәясәтчеләр менә бер калыпка салсак, менә кемнәр өстенлек ала икән бүген һәм элегрәк кемнәргә өстенлек бирелгән, Илнур әфәнде? Әлбәттә, сәясәтчеләр менә ханнар дип әйтик, алар бит күп түгел. Шуңа күрә әлбәттә менә дәүләт тоткан, дәүләтне идара иткән, борынгы гасырдан ук башлаган. Шул Улы Мөхәммәд турында мәсәлән күп сөйләнелә, куярга әлбәттә куела торган бер шәхес. Аларга куелыр. Әлбәттә, менә җирле әгәр дә карасак, интеллигенция күбрәк була. Әмма менә зур үзенә тартып торган, аны чынлап та менә үз аңны үстерә торган, ватанны ярата торган әйберләр булганда, алар зур сәясәтчеләргә, дәүләт кешеләренә, әлбәттә менә әйтик Султан Галиев кебекләргә, мәсәлән, әгәр Мулла Нур Вахитовыбыз бар инде, менә Кылгалига бар, әйтик Казанда, менә алар бит парк эчендә үзен тартып тора, менә шундый опорный дип әйт инде, таяна торган шәхесләрне алга чыгарга кирәк. Әлбәттә, калганнарына менә бюст буларак куела, язучыларыбызга чынлап та күп куела. Әмма
беренче очракта минемчә сәяси безнең лидерларыбызга үткәннән алып бүгенгесенә кадәр куярга кирәк. Казан аңлашыла, әле монда районнар да бар бит, Илфат әфәнде. Менә районнарда аерым шәхесләрне шулай ук олылау хөрмәтеннән кирәкме монда иш алып бару? Әлбәттә кирәк. Әлбәттә кирәк. Менә Айрат бая әйтеп өлгерә алмадым. Монда бик каты яхшылап карарга кирәк. Бу бит инде һәйкәл кую, бу бит инде ул ничектер үзенә күрә шул ук үз аң, безнең культура, безнең дәрәҗәбез дигән сүздә. Ләкин менә Россиядә бер генә урында да Явыз Иванга һәйкәл булырга тиеш түгел. Мин аны кайдадыр, монда сүз яңгырады, кайдадыр Тамбовта, кайдадыр ярый торгандыр дигән сүз булды. Мин ул әйбергә бер дә килешмим. Үзебезнең шәхесләребезне барларга, ул бит һәрбер хәтта авылның да үзенә күрә шәхесләре бар. Монда башка регионнар аңлашыла, башка илләр дә ничегрәк икән Айрат. Һәм кемнәрнең мисалын, мәсәлән, үрнәк итеп алып булыр иде. Бармы андый үрнәкләр? Менә мин әйткән мисал инде төрле штатларда, мәсәлән, бар теге гражданнар сугышы булды Америкада. Бер штатта бар кем теге көньяк өчен сугышкан, икенче штатта бар төньяк өчен сугышкан лидерларга һәйкәлләр. Ул илнең бердәмлеген бердә какшатмый. Явыз Иванга килгәндә, әлбәттә мин риза, андый берничә шундый фигура булырга тиештер. Кемгә бер кайчан да булсын Сталин һәм Иван Грозный аларга үз-үзенең тарихын хөрмәт итүче, үз-үзенне хөрмәт итүче халык андый шәхесләргә һәйкәл куярга тиеш түгелдер. Әгәр дә үз-үзен хөрмәт итми икән, тарихка гафу тикерә икән, куйсыннар, ул аларның эше. Мин шундый фикердә әйткән сүзем. Әгәр дә ул һәйкәлләр бар икән инде, шул ук Явыз Иван булсын, башкасымы, аны җимерергә кирәк түгел. Ул булсын һәм менә күрсәтергә кирәк. Менә безнең тарихыбыз, менә шушындый кара таплы тарихыбыз да бар безнең дип күрсәтер өчен андый һәйкәлләр кирәк. Безнең республиканы алсак, димәк, менә Искәндәр әфәнде, ничегрәк һәм ниндирәк юнәлештә? Без бит инде, мәсәлән, монда аңлашыла, башка регионнар алар шул ук Явыз Иванга куярга мөмкин. Безгә үзебезнең милли үзенчәлекләребез һәр вакыт бит инде милләтне, телне саклау дибез. Менә һәйкәлләрне бу очракта сәяси яктан уңай куллану эшчәнлеге буенча нәрсәләр эшләргә була? Һәйкәлләрне куярга кирәк. Менә кемнәргә һәм нәрсә чагылдырырга? Мин хәзер менә бармак булар белән санап күрсәтә алмыйм инде, кемнәргә куярга кирәк. Менә мин килешәм Илнур сүзе белән, әйме, ул әйтергә тиеш, ул әйтте, хәзерге көндә без менә нәкъ шул милли үз аң, безнең үзебезнең горурлыгыбызны арттыра торган шәхесләрне күтәреп, шуларга һәйкәл куярга тиеш. Ул һәйкәл булырга мөмкин төрле формада. Классик һәйкәлдә булырга мөмкин, бюстта булырга мөмкин, ниндидер мемориал тактада, ниндидер мемориалда булырга мөмкин. Ул төрле яктан кешегә тәэсир итәргә тиеш. Шуңа күрә монда мин ниндидер конкрет фамилияләрне санамыйм, ләкин бу һәйкәлләр кую, тарихи истәлек, тарихи хәтергә мөнәсәбәт, ул ниндидер конкрет стратегияга, ниндидер конкрет планга нигезләнгән булырга тиеш. Менә мин монда хәзер әле тагын бераз өстәп әйтим, Айрат әйткән сүзгә, менә мин Алманияны бераз беләм бит инде, әйме. Алманиядә 18-нче йөздә куелган һәйкәлләр тора, 19-нче йөздә куелган һәйкәлләр тора, әллә инде императорларга куелган, әйме. Хәзер алар инде теге зәңгәрләнеп, яшелләнеп беткән бакыр һәйкәлләр, әле инде бакыр бабайларны кем кешедән сорасаң, кеше белми дә кем икәнлеген, ләкин алар ул һәйкәлләрне саклыйлар. Алар тарихи хәтер. Алар шушы халыкны хәзерге буынны элекке заманалар белән бәйлиләр. Ул бик кирәк нәрсә име. Ләкин менә идеологик ниндидер һәйкәлләр, яисә хыянатчыларга куелган һәйкәлләр, аларны һичшиксез алып атырга кирәк. Ул менә заманда бит Германиядә Гитлерга һәйкәлләр шактый күп булган, аларны алып аттылар, хәзер алар кирәк түгел, юк. Бездә дә менә ул нәрсәләрне һичшиксез онытырга ярамый, гыйбрәтле булырга тиеш. Ул бөтен нәрсә кешегә гыйбрәт бирергә тиеш. Тарихтан без өйрәнергә тиешбез. Димәк, нәтиҗә ясасак, Илнур әфәнде, һәйкәлләрне сәясәтләштерүдә нәрсә таян нотасы булырга мөмкин? Мин шуны әйтәсем килә, һәр чор җаваплы килергә тиеш бу әйбергә. Менә Иван Грозныйга аны бит патриархлар да куйдыртмаган, элекке урыс патшалары арасында да куйдыртмаганнар. Бүгенге көндә нәрсәдән нинди хаҗат чыктылар да куйдырталар. Димәк, сәясәтнең бу бер өлеше. Сәясәтләштермәс өчен һәр чор интеллигенциясе алып барган лидерлар, алар бик җаваплы карарга тиешләр. Мәсәлән, Угры буенча сөйләштек бит, менә 3 ел буе көрәш барды республика җитәкчелеге дәрәҗәсендә һәм ишеттеләр бит. Әгәр дә күп әйтелсә,
Мәсәлән, шул Иван Грозныйга әле көндә бер бюст кына куелды. Астраханьда куелмады, Казанда куелмады. Хәтта аны татар каны бар дип әйтергә теләгән булып та төрле уйдырмалар чыгарсалар да булдыра алмадылар. Шуңа күрә җаваплылык, без җаваплы булырга тиешбез киләчәк нәселләр алдында да. Чыннан да шулай, димәк, һәйкәлләр бары тик тарихны гына чагылдырмый, милли үзенчәлекләребезне саклап калсак иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.